Оренбур өлкәсенең Татар Каргалысында гасырдан артык бергә гомер иткән 5 парны кутладылар. Юбилярларны туганнарыннан тыш авыл халкы җирле һәвәскәрләр дә тәбрикләде. Төбәкнең иң зур татар авылыннан Фирузә Сәләмова. Бу юлы 5 гаиләне тәбрикләделәр. Иңгә иң куеп 50-60 ел бергә яшәргә насыйп булган аларга. Сабый чакта әти-әниләр балаларын кулларыннан җитәкләсә, инде алар үзләре, ул кызлары, оныкларының кулларына таяна. Яшәү өчен шартлар да үзгә. Авылда 5000 ләп кеше 1200 ләгән йортта гомер кичерә. Шул исәптән 1000нән артык бала 18 яшькәчә. Татар Каргалысының 2 мәктәбендә 635 бала белем ала. 3 гыйбадәтханәсе, 2 балалар бакчасы бар. Саланың озынлыгы да 5 чакрым. Күркәм бәйрәм оештырылган мәдәният йорты авыл уртасында урнашкан. Гаиләләрнең 4-се сугышчы балалары. Хәзер инде чәчләренә көмеш кунган, 80 ваклаганнар. Аларның балалык елларын сугышчы авыр хезмәт итте. Парларның берсе Василий апа белән Равил абый Юсуповлар. Сугышлар бетеп, тормышлар рәтләнә башлагач, 1959 елда гаилә кыралар. Хәзер аларның 3 баласы, 3 оныгы белән 3 оныкчыгы. Дөнья булгач төрле вакытлар булды. Авыр елларда үстек. 59 елны кірдім Пухартилгә. Шуннан бері эшләп, да пенсия эшләдем. Почетный грамоталарым бар. Юсуповлар белән Роза апа Фәрит Кәримовлар кыда-кыдагыйлар да әле. Туйлар китабына кулда куйдылар. Һәрберсенең йөзендә шатлыклы елмаю, бер-берсенә хөрмәт ярату. Авылда туып, бер Сакмар елгасының суын ичеп, яшел хәтфә үләнле су буйларында, гөл чәчәкле болыннарда уйнап үсәләр. Яшьләр кавышалар һәм бер-бер артлы мәхәббәт җимешләре, сабыйлар туа. Аллаһ Субханаһу ва Тааля бер тирәк алма агачын үстерә. Аллаһ Субханаһу ва Тааля шушы алмаларны икегә бүлеп җир шарында тарата. Һәм дә менә шушы ике өлештә булганнары дөнья тормышында әгәр дә бер-берсен табалар, иң бәхетле булалар. Барлык авырлыклар безне һәм безнең яшьтәшләрне бер-береңне кадерләргә өйрәтте, дип сөйләде юбилярлар. Алар күмәк хуҗалыктагы барлык эшне үтәде. Колхозчы да, пешекче дә, җитәкче дә, шәл бәйләүче дә җиренә җиткереп эшләүләре белән хөрмәт казандылар. Безне әти-әниләр өйрәтте бит. Кулгы сынса җиң ичендә булсын дигән. Аягы сынса куныш ичендә булсын диде. Шул әти-әниләрнең әйткән ниләрен тыңлап инде сүзләрен, васыятларын яшәдек. Һәрбер гаиләнең үз шәҗәрәсе бар. Иң саллысы 66 ел бергә гомер итүче Гали апа белән Мустафа абый Исхаковларның нәсел дәвамчылары 27 кеше. Бүген алар яраткан дәвати белән дәвами. Юбилярларны котларга оныклары, оныкчыклары, балалары килгән иде. Үзегезнең бөтен токымыгызга, балаларыгызга, оныкларыгызга, оныкларыгызның оныкларына бәхет. Бриллиант туйларын бәйрәм итүче һәр гаиләнең тормыш йомгагы әкрен генә сүтелде. Матур мизгелләре презентациядагы фотолар да чагылды. Фотолардагы япь-яшь егет һәм кызлар инде улыгаеп, чәчләренә көмеш кунса да, аларның һәрберсенә булган җылы мөнәсәбәте бер дә үзгәрмәгән. Киресенчә, еллар үтү белән хисләре ныгыган. Аларның бүген бер-берсенә олы хөрмәт белән караулары ят кешегә дә сизелеп тора. Кайбер бәйрәмнәр онытылмаслык булып күңелгә уелып кала. Бу да шундыйлардан иде. Залдагы һәркем үзенең тормыш юлдашы белән горурланып һәм шатланып утырды. Татар Каргалысында озын гомер итүче, хөрмәткә лаеклы парлар әле күп. Чиратта аларның тантанасы. Оренбур өлкәсеннән Фирузә Сәләмова, татарлар.